Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади Чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстанның атказанган артисты. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 30 ел хезмәт иткән күренекле җырчыбыз Рәмзия Зиннатуллина. Рәмзия апа, хәерле көн. Хәерле көн. Мин сезне ансамбльдә күрүемә бик шатмын. Менә сез бит инде заманында шушы ансамбльдә хезмәт иткән шәхес буларак, бүгенгесе көндә инде бүген сез безгә кунакка килдегез. Менә сезнең белән шулай күптән сөйләшеп утырасы килгән иде. Мин бит сезне радиодан гына тыңлап үскән, менә бала чакта радиодан сезнең җырларыгызны тыңлап үскән бала. Шуңа күрә инде менә сезнең белән легендабыз белән шушлай кара-каршы сөйләшеп утыру минем өчен бик зур бәхет. Рәмзия апа, менә ансамблебез турында сезнең истәлекләрегез бик күптер. Иң беренчедән әйдәгез әле безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә ничек килеп кирдегез, шул турыда сөйләп китегез әле. Рәхмәт инде, Рамил, сразу комплименттан башладың. Мин ул кызык нәрсә булды. Мине распределение буенча Аксубай районына укытучы итеп җибәрделәр. 1 ел эшләдем дә кайттым җәй көне, 3 ел бит отработканы ул чагында. Апага җылыйм мин, апа. Мин әйтәм, тагын 2нче елга калсам, анда калам мин. Егетләр бик күп иде, кызлар әз. Шуннан да. Мин анда калам, җылыйм, каласым килми авылда. Миңа шул вакытта апа әйтә: «Карале, Рәмзия, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә конкурсты оештырганнар ди. Анда барып карамыйсыңмы ди?» Барам, мин әйтәм, киттем инде. 3 тур иде ул чагында, бик күп кеше иде. Бик күп кеше килгәннәр иде. Беренче турдан соң мине Лимгарина Кустабаева: «Син 2нче турга килмисең, все, син уже алындың». Мин әйтәм, минем распределение буенча отработка булырга тиеш иде Аксубай районында. Бар хәзер Министерство культурадан кагаз алды иде дә, шуннан соң бар шунда гына җибәрделәр мине. Шулай килеп, 5 килеп эләктек, 5 кешене алдылар барлыгы. Сезнең белән кемнәр керде менә шул вакытта? Фәрит Мирзануров, Лена Бичарина, Найля Валиева, Рәмзия Зиннатуллина, Георгий Ибушев та булган әле ул чагында. Оны армияга алганнар аннан соң. Менә бит бөтенесе танылган кешеләр име килеп кергәннәр. Искәндәр Биктагиров, әйе. 6 кеше булганбыз без. Георгийны армияга алганнар. Ансын Фәрит әйтте миңа. Әйе. Менә нинди истәлекле вакыйга бит әле бу килеп кергән көнегез ансамбльгә. Менә гомумән коллектив ул вакытта нәрсә белән яши иде? Нинди әсәрләр башкарыла иде ул вакытта? Кайларда концертлар куйдыгыз? Менә шул елларында сөйләгез әле. Без ул чагында менә
бик ұзаққа шығып кетеді гастрольдерге. 2-3 айға қатты. Пойызларда тұрғанымыз бар. Ну, ешік біле қызық болған енді ол әлбәтте. Жыршылардан мен әлбәтте бір вақытта да ұнытмай шақмын. Халықта бекер атайды олар Нәфиса Василова, Мина Гүлзакиева. Ол әлік бет жыршылар көп болмаған. Міне қазір жыршылар бек көп, юлдызлар көбік атылып шығалар күн сайын. Әлік 1-2-3 кіші болған жыршылардан филармонияда да көп төгілейді, мұнда да бізде ансамбльде. Міне Зүлхижжелеріне, Көккөкіне, ол жырларыны кімнер жырлар мекен деп ойлай тұрған едім мен әлі керек. Міне шулай көңіллігіне бик көңіллі яшадық, әлбәтте бик көңіллі. Менә сезнең заманда бит инде гастрольләр 3 ай булган диләр, яртшар ел йөрдек дип тә сөйлиләр менә. Бар, нинди җегет көтсен безне менә шуңа күрә киюе чыкмышлар, алышылар күп булды. Шул турыда сорамакчы идем. Менә сезнең бит инде ничек менә гаилә хәлегез ничек? Анысы менә мин хәер карап торам да егетләр, кызлар укырга да өлгерәләр, кияүгә чыгарга да, бала табырга да, эшләргә дә барсын өлгерәләр. Чөнки барысы да бирелгән. Безгә менә без чыгып китәбез 2-3-4 айга мәсәлән, нинди егет көтеп торсын инде безне. Кемгә кирәк андый артистлар, как говорится. Шуңа күрә гаилә курмаучылар бик күп булды. Бик күп хатын-кызлар кияүгә чыкмыш калдылар. Мин соңгы вагонга сикереп калдым. Соңгы вагонга 34 яшендә кияүгә чыгып, Аллага шөкер, малаем бар. Менә дигән өлгердегез. Димәк, ул вакыттагы, ул чордагы артистлар күбесе инде гомерләрен сәнгатькә багышлаганнар, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Менә дөресен әйткәндә китәләр, күбесе үләләр, мәсәлән, китмәгәннәр бик озак яшәделәр, монда калдылар, мәсәлән. Кем булып булса да каласы килә бит кешенең ансамбльдә. Чөнки менә мин, мәсәлән, оннан соң ансамбльдән соң 17 ел эшләдем, ләкин ул эшем түгел, ансамбль төшкә керә хәзергә. Менә бит күбесе әйтәләр, күп ветераннарыбыз безнең ансамбльдә хезмәт итеп, инде лайыклы ялга киткәннән соң бик сагынабыз, бик каты сагынабыз диләр. Менә сез әйткәнчә төшләргә керә диләр. Чөнки кеше бу йортка шул кадәр ияләшә, көн сайын шушы бер режимда яшәгән кеше, көн сайын шул бер кешеләрне күреп ияләшкән кешегә кыенрак диләр менә лайыклы ялга киткәч. Әлбәттә шулай. Безнең бу үзебезнең үебез кебек тоела торган иде. Менә Үлеп кара инде син 19 яшьлек кыз булып килеп кергәндә, 50 яшьлек әби булып чыгып киткән моннан. Бөтен гомер монда үтте дигән сүз бит. Әле минем 30 ел кайбер кеше бабушка түгел, прабабушка да булып чыгып китә, как говорится. Аллага шөкер, минем образованием булганга күрә мин эшләдем моннан соң. Кайбер менә музыкальныйны битергән кеше кая барырга? Шуңа күрә бик шитен ул китү мәсьәләсе кешегә. Бик сазлык диләр бит инде сәхнәне. Сәхнә ул үзеннән җибәрми ул. Җибәрми. Әгәр дә китәсең икән, ул белмим ничек аңлатырга, син аны бик яхшы аңларга тиештең. Рәмзия апа, менә бу урында сезнең мин радиодан тыңлап үскән җырларны әйтеп үтәсем килә. Менә Бөдрә таллар, Ялгыз агач, бу җырларны инде бик күп кеше радиодан тыңлап, отып калып, аннары сәхнәләрдә сезнең арттан башкаралар иде. Менә сезнең бит ансамбльдә эшләгәндә Наилә Павалиева белән бергәләп шушындай матур дуэтыгыз барлыкка килде. Менә әлеге дуэтның ничек барлыкка килүен сөйләп китегез әле. Мин ансамбльгә бит инде 1975 елда килгән идем. Бер айданмы, 2 айданмы без инде гастрольләргә чыгып киттек. Безне тиз генә әзерләделәр. Гастрольдә йөргәндә яшь чак бит инде. Җырлыйбыз, автобусларда, анда поездларда җырлаштыргалыйбыз. Сразу сизелә, без Наилә белән икебезнең тавыш туры килә. Шул Лимгалина ишетеп алды буны.
Таза кызлар, сез бик яхшы, бу бит тавышның бергә туры килүе бик сирәк була. Һәр вакыт булмый ул. Ул әйтә, әйдәгез Рөстәм Хаҗиев белән яшәп карыйк әле, Яхин белән. Аның белән сөйләштек, ул безгә менә җырлар язды, бик күп җырлары аның без беренче җырлаган, без җырлаган җырлар. Махсус сезнең өчен язылган җырлар. Махсус безнең өчен язылган җырлар бар. Ләкин хәзер үҗәт кешеләр бик күп, мин беренче җырладым бу җырны дип әйткән кешеләр дә бар. Ләкин бик күп җырлары аның безнең өчен безнең өчен язылмаган булса да, мәсәлән, аның язылган ята, ул әйтә, бер кемне дә биргән юк. Ул монда ансамбльгә килеп җырды. Без аның өенә барып йөрдек, шулай бик без аның белән контактировать иттек. Бик күп җырларга туры килде аның җырларын. Менә шулай булды, шулай җырлап киттек. Аннан соң шулай гастрольләргә дә уже Римгариевна кертә башлады, нигә репертуарга. Инде Мәскәүгә баргач, безгә шунда буларга звание бирегез дигәннәр инде. Без анда русча җырладык, русча. Татарча да түгел. Лисицанлар белән безне чагыштыралар иде. Ул чагында бик знаменитый дуэт бар иде, Лисицаннар. Безне шулар белән чагыштыралар, русча җырлаганда. Месяц спрятался за рощу, спят ночные берега. Хороши июльской ночью сенокосные луга. Только я не виновата, что потеряно кольцо, что ладони пахнут мятой да ромашковой пыльцой. Только я не виновата, что потеряно кольцо, что ладони пахнут мятой да ромашковой пыльцой. Рәмзи апа, менә бу урында әйтәгез Наил апаны искә алып китик әле. Сез бит инде аның белән менә беренче көннән үк эшләгән кеше, икәү бергә коллективка килеп кергәнсез, икәү бергә дуэтлар башкаргансыз. Наил апа безнең шулай ук Татарстанның атказанган артисты. Кызганычка каршы бүгенге көндә безнең арабызда юк. Менә аның белән эшләү ничек булды сезгә? Бер коллективта һәм дуэтлар башкару. Гомумән сез инде аның белән дуслар да булгансыздыр. Без аның белән дус идек, әлбәттә аның былай иртә китүе бик кызганыч булды. Минем менә жарты йөрәгем бөтенләй юкка чыкты дигән кебек булды инде. Ул шул кадәр тыйнак кеше иде, мин хәтта аны ачуланадыр да идем. Мин үзем дә авылдан килгән кеше, әлбәттә, ул шәһәр кызы. Без шундый теге наглыйлар түгел идек, икебез дә. Мин барбыр теге җылмаеп көлеп дигәндәй бик шундыйрак, ул бик тыйнак иде. Мин даже ачулана идем. Наилә, давай менә былай итик, тегеләй итик. Ул бит менә аңа бирелгәнне дә алмый торган кеше иде, шул кадәр тыйнак. Былай без аның белән бик дуслар идек, бик әйбәт яшәдек, әйбәт эшләдек, әйбәт тату булдык. Рәмзи апа, менә безнең өстәлебездә сез алып килгән шундый матур истәлекле фотолар ята. Менә аларның күбесе аклы каралы фотолар. Менә бу фотографияларга карагач, монда бит күпме тарих, күпме истәлек. Менә монда күпме таныш кешеләр, таныш булмаган кешеләр бар. Булар барысы да бит инде безнең якта истәлек. Менә ансамбльдә эшләгән дәврдә кемнәр белән эшләдегез һәм нинди илләрдә булдыгыз, нинди программалар эшләдегез? Шуларны да әйтсәгез иде. Ну, әлбәттә, иң беренче
Минне Гүлзакиева, Нәфисә Василова, әлбәттә, Аллаға шөкер, хәзердә исән сау, Шамил Әхмәтҗанов, Лена Бичарина, Искәндәр Биктагиров безнең белән эшләде, Мирсаин Сыгатуллин безнең белән эшләде инде. Ну, килеп китүчеләр бик күп иде инде, үзең беләсең, алышына, основной костяк калып бардык инде, Аллаға шөкер. Шит илләргә бик күп шит илләргә бардык. Беренче безнең баруыбыз 78 ел бик озакка бардык, 2 ай булмаса Африкага. Шаккаткыч беренче гастроль иде ул безнең шит илгә, Африкада. Онда безнең дуэт эшләгән булып чыган инде ул чагында. Чөнки biz киткәндә самолетка объявлять итәләр посадканы. Безнең дуэт яңгырый, җыры. Шушы җыр белән безнең ансамбльне озатып калдылар. Бөтен аэропортка. Сенегал, Бенин, Нигерия без учакта бардык. Вот, барган илләр бик күп, Финляндияларда, Германия, Польша, Турция, бик күп илләрдә булдык. Финнар безне бик яраталар иде. Мактанып әйтүем түгел, шулай да менә нигә Ленинградка ушаганда Ленинград иде бит инде. Мәскәүгә алар махсус безне тыңлар өчен киләләр иде. Без дуэтны тыңлар өчен. Бүләкләр бирәләр иде. Алар бөтен ансамбль күреп тора иде инде, әлбәттә безгә керәләр иде, безне кунакка чакыралар. Анда баргач безне кунакка чакырдылар шулай ук. Тоже хәзердә исемдә бер капчык бүләк бирделәр, кемгә кирәк шуга тапшырырсың дип. Мин биреп чыктым инде. Вакыты анда җаулыклар, диләр шулай. Кызык хәлләр була торган инде шулай. Менә тагын нинди кызык хәлләр булды Рәмзия апа, сөйләгез әле, гастрольләрдә менә истә калган кызык хәлләр бармы? Кызык хәлләр күп инде ул, без бик шаярырга, нитәргә яратадыр. Яшьлек үзе кызык бит инде ул, яшьлек. Әллә нинди кызыклар була, кисәк кенә хәзер искә төшереп булмый. Берсе исемдә калган. Элек шундый раскладной не бар иде, урындык бәләкәй генә, шунда ирләр артта баса торганнар иде. Шулай менеп бастылар, без чыгып бастык, бик серьезный җыр, бик серьезный сугыш турында. И Фидаил дигән бер җырчыбыз арттан, шул ул бит инде слабыгына не ул шундай урындык килде дә төште. Без нишләргә белмибез. Көләсе килә бит, көләсе килә, җыр бик не шундай. Менә шундай кызык чаклар бик күп буладыр инде. Берсенең шулай нигә дирижерский ямага җыгылганнары да бар. Нәрсәләр генә булып бетмәде инде. Бик кызык чаклар була торган. Хәзер бөтен искә төшереп булмый. Кисәк кенә. Рәмзия апа, сез бит инде ансамбль белән гел кызыксынып торасыз, әйме? Менә әйтегез әле, сезгә ансамбльнең сез эшләгән чордагы вакыты ошый идеме? Әллә инде бүгенгесе көндәгесе күбрәк ошыймы? Ну, алай әйтеп булмый. Теге чорда ошый, бу чорда ошый, алай әйтеп булмый. Әлбәттә, үзенең аермалары бар, әлбәттә. Чөнки сез хәзер уже үзегезне иркенрәк тотасыз. Без бөтенләй әллә кашан гасыр кешеләре кебек, бөтенләй икенче төрлерәк идек. Мәсәлән, бер интервьюда минем бер газетта сораганнары бар ансамбль турында инде. Мин әйтәм, хәзер ул Зөлхиҗәләрне, күкләрне кемнәр җырлар микән дип дидем мин ул чагында. Андый җырчылар хәзер юк бит дидем мин. Ну, ул уже бер 18 елларлык булганда, 17-18 шул тирәләр. Хәзер менә безнең бит инде Айрат чакырып тора, аралашып торабыз. Аят дидем, чөнки ул мин эшләгән чагында килеп кергән бер яшь кенә малай иде, шуңа күрә Айрат дидем. Күрәбез, сез хәзер һәр берегез йолдыз, һәр берегез ниндидер
зур сәхнәгә менеп җырлый торган, мин күбесенчә җырчылар турында әйтәм инде. Әлбәттә биючеләр дә шулай ук. Һәрберегез сез зур сәхнәгә менеп эшли торган кешеләр. Сез бөтенегез артистлар, сез үзегезне шул кадәр иркен тотасыз. Ә безнең таләпләр икенче төрлерәк булган. Икенче төрлерәк, мәсәлән, без чыгып, әлбәттә, менә аны шул ук Кобзоннар, Ротарулар әйткәннәр, безгә чыгып, менә шулай басып җырларга кушалар иде. Бездә бит дуэт белән менә шулай басып, каткан казык кебек җырлый идек, әлбәттә. Заманы шундый булган. Заманы шул. Хәзер сез бөтенләй икенче төрле тотасыз үзегезне. Миңа әлбәттә сезне карап тору шаккаткыч һәм күңелгә шул кадәр ошыйсыз. Әлбәттә, минем үземнең фаворитларым бар, син аларны беләсең. Әйтеп китә алмыйм. Чөнки бүтән кешеләрне обижать итәсем килми. Ләкин сездә үсеш бара, үсеш һәм ниндидер икенче төрле, сез икенче төрле белән сезне ничек дип әйтеп тә булмый, аңлатып та булмый, әлбәттә. Хәрәкәт бара бездә. Хәрәкәт бара сездә. Шулай ук, хәрәкәт бара сездә, үсеш бара. Сез каядыр омтыласыз. Әлбәттә бездә дә булгандыр инде ул, ләкин икенче бөтенләй икенче төрле таләбе икенче булган. Заманның таләпләре икенче төрле булган. Хәзер бит инде заманнар икенче төрле. Шуңа күрә инде менә һәр коллектив заманнан калышмаска тырыша инде, заманга яраклашып яшәргә. Әмма менә заманга яраклашабыз дип, халык моңнарын онтырга ярамый бит инде шулай. Менә шуны әйтергә теләгән идем, әлбәттә, сез бит шырдын-пырдын җырламыйсыз. Алар шырдын-пырдыннар эстрададагы, Аллага шөкер, җитәрлек. Халыкка кирәк икән тыңласын аны дип. Сез шулай ук борынгы халык җырларында саклыйсыз. Менә шунысы сөенеш. Шунысы сөенеш, һәм алга да барасыз, һәм шул вакытта борынгы безнең хәзинәбезне саклыйсыз. Айратка рәхмәт, безне чакырып, менә шулай сезне күреп, сөенеп диргән өчен. Без сөенеп торабыз. Әлбәттә, безнең дә йортыбыз бит инде бу, барыбер. Без аннан китсәк тә барыр. Безнең йөрәгебез шушында. Шуңа күрә без ничек сөенмәбез сезнең өчен? Сөенәбез әлбәттә. Рәмзия апа, менә ансамбльнең быел 85 еллык юбилее. Менә шул уңайдан сезнең яраткан коллективыгызга, туган коллективыгызга менә нинди теләкләрегез бар? Шуларны әйтегез әле. Әлбәттә, сезгә зур уңышлар. Безне сөендерергә язсын. Яңа матур концертлар, шундый ук матур сез чыгып, матур костюмнар киясез, шаккатыргыч итеп җырлыйсыз, бийсез, һәм шулай булсын да, һәм безнең борынгы хәзинәбезне сакларга язсын. Сез булыгыз һәр вакыт, Алла бирсә, безгә сезне күрергә язсын. Амин. Сәламәтлек, иң беренче, сәламәт булыгыз, исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт, Рәмзия апа, шундый матур теләкләрегезгә. Без дә сезгә озын гомер телибез. Нык сәламәтлек телибез. Менә гел шулай яшь булып, матур булып, гел безне шулай сокландырып, гел безгә шулай кунакка килеп йөрегез. Рәхмәт, Рамин, бик зур рәхмәт. Bulmasın aman ruhumda. Yana yazlar gide, yana yazlar gide. Кадерле дуслар, без бүгенге хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашабыз. Сезгә киләсе очрашуларга кадәр дип әйтәбез. Сау булыгыз.